Соңғы тәулікте Татарстанда яшаучы 29 кішіде COVID-19 диагнозы расланды. Шалда узган тәулікте коронавирусның тағын 4 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп, 2 июньгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 21543 очрагы билгеле. Аларның 18602-се терелгән, 58-се узган тәулектә. Быйыл Татарстанда шифахана һәм кунакханәләрдә ял иткән өчен 20 меңгә кадәр кэшбэк кайтарырга мөмкин. Ул 2 көннән артык торган очракта кайтарыла. Туристик кэшбэк программасына республиканың 31 шифаханәсе һәм кунакханәләр кергән. Программа буенча Идел, Кама буйлап круизларны да броньларга мөмкин. Турларны Мир картасы буенча mirpутешествий.рф киңлегендә сатып алырга була. Шәһәр зираты чүплеккә әйләнә. Шундый шикаят белән безнең кайнар элемтәгә битараф булмаган шәһәрдәшләр мөрәҗәгать итте. Аларның сүзләренә караганда, чүпне беркем дә җыештырмый, каберлекләргә үтү мөмкин түгел. Моннан тыш коймалар да җимерелгән. Урынга безнең төшерү төркеме чыкты. Бу кадрларны битараф булмаган шәһәрдәшләр социаль челтәрләргә урнаштырган каберлекләрдә чын чүплек һәм кызганычка каршы проблема атналар буе хәл ителми ди интернеттан файдаланучылар. Без сюжетны төшергән вакытта территорияны җыештыруның иң кызган чагы иде. Социаль челтәрләрдәге шикаяткә зират хезмәткәрләре оператив рәвештә игътибар юнәлткән һәм чүп-чарны шул көне чыгарырга булган. Җыештыручылар сүзләренә караганда, бу чүплек ял көннәрендә барлыкка килгән. Мы убираем почти каждый день мусор. Вот в эти узкие проходы, большие техника не может проехать. Мы здесь вручную вилами убираем. И мы не успеваем. Вот этот мусор уже накидали за выходные, за субботу и за воскресенье. А так мы вот по центрально, по асфальту улице постоянно убираем, постоянно мусор убираем. Күп кенә шәһәрдәшләр зират территориясын яхшы җыештыралар дип саный. Кай чагында су булмый, әмма чүп-чар белән проблема юк дип билгеләп үтәче алалар. Относительно чисто мы проехали, контейнера стоят, мусор весь там. Такого беспорядка как бы нет, все нормально, на наш взгляд. Вроде так чисто, более-менее нормально. На Радоницу было. Да. Люди приезжали, правда, контейнеры были полные, но уборка шла. Воды бывает, что нет в баках. Вот это, конечно, неудобно. Хезмәт күрсәтүче оешма чүп-чарны атнага 2 тапкыр чыгара, шуңа күрә калган көннәрдә җыештыру зират хезмәткәрләренә кала. Мондый зур территорияга эшчеләр җитешми дип аңлатты персонал. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Айдар Мусин, яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51-31-31 номеры тәүлек буена эшли. Кызыксынган яки борчыган сорауларыгызны WhatsApp хезмәтенә дә юллый аласыз. Фото сурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 800-939-311-31-31 телефоны буенча көтеп калабыз. Безнең хәбәрчебез сезнең белән элемтәгә кереп проблемагызны хәл итәргә булышыр. Кирәкле җитәкчеләр белән күзгә-күз очрашырга ярдәм итәр. Бәлки нәкъ менә киләсе чыгарылышта сезнең мәсьәлә хәл ителер. Үзенчәлекле балаларга безнең ярдәм кирәк. Могҗиза балалар дәвалау педагогика үзәге бөтен Россиядән һәм хәтта башка илләрдән дә сабыйларны кабул итә. Белгечләр аларга озак вакыт дәвам итүче шәхси дәвалау курслары билгели. Торак мәсьәләсе еш туа. Бушлай яшәү урыны булган кунакханә бу проблеманы хәл итә ала. Тулырак хәбәрчебез материалында. Аутизм, Даун синдрому, балалар церебраль параличы, үсештәге шушы һәм башка җитешсезлекләре булган балалар тернәкләндерү үзәгендә ярдәм ала. Ел саен анда бөтен Россиядән һәм хәтта башка илләрдән 1500-дән артык бала дәвалана. Кагыйдә буларак аларга торак эзләргә туры килә, үзәк каршындагы кунакханә бу проблеманы хәл итә ала. В нашем центре 74 услуги, и для каждого ребенка составляется свой индивидуальный маршрут реабилитации. И получая у нас реабилитацию, они могут в этой гостинице проживать бесплатно. Хәзер кунакханәдә ремонт бара, стеналар буяла, трубалар алыштырыла. Сабыйлар өчен барлыгы 3 бүлмә булачак, әмма әлегә эшләр акрынайган, чөнки акча җитми. У нас некоммерческая организация, хотя при этом мы взяли кредит, чтобы выкупить это помещение, мы столкнулись с тем, что ремонтные работы – это достаточно серьезное финансовое испытание для нас, и мы искали добрых людей, кто бы нам мог помочь, откликнулась инициативная группа. Во благо инициатив төркеме идеяны хуплады һәм бу эшкә кушылды, әмма бу гына җитәрлек түгел ди оешмада. Финанс ярдәме, төзелеш материаллары һәм җиһазлар кирәк. Тулырак мәгълүматны 49 00 25 телефоны буенча белергә була.
Лилия Гатина, Диана Малярова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Клоуннар, викториналар һәм бүләкләр камы балалар медицина үзәге пациентларын бәйрәмсез калдырмадылар. Балаларны яклау көнен уеннар, мәзәкләр һәм биюләр белән билгеләп үттеләр. Бүләкләрне кечкенә пациентлар гына түгел, табиблар да алды. Аларга республика хөкүмәте һәм Татарстан сәламәтлек саклау министрлыгы исеменнән автомобиль тапшырдылар. Тулырак хәбәрчебез материалында. Какой малыш рождается с усами? Камы балалар медицина үзәгендә 261 бала дәваланан, медучреждениедә мондый бәйрәм чараларын оештыру яхшы традицияга әверелде дип белдерделәр. Мы стараемся разбавлять серые будни больничные различными мероприятиями. К нам регулярно приходят больничные клоуны, мы проводим различные мероприятия с участием молодежных организаций, семейных центров. В частности, сегодня наш праздник проводит для наших детей «Умное поколение». Балаларны яклау көне уңайынан бүләкләрне пациентлар гына түгел, табиблар да алды. Үзәк хезмәткәрләренә паллиатив ярдәм күрсәтү өчен яңа автомобиль ачкычларын тапшырдылар. В отделении детской медицинской реабилитации и амбулаторно-хосписной помощи есть выездная бригада в составе врача и медсестры. Они обслуживают детей на дому, осматривают, оказывают психологическую помощь, консультативную помощь, медицинскую и социальную. Паллиативная помощь, да, это самые-самые тяжелые дети, у которых уже просто, которым нужен просто уход за ними, хороший уход и обеспечение условий жизни. Хәзерге вакытта медучреждениедә иде паллиатив ярдәмгә мохтаҗ 30 бала исәпләнә. Камы балалар медицина үзәгендә яңа автомобильгә ихтыяҗ зур. Пациент янына бару гына түгел, алар янына вакытында да килеп өлгерү дә мөһим. Лилия Гатина, Айдар Мусина, Яңалыклар. Татарстанда шторм кисәтүе игълан ителде. Бу урман янгыннары куркынышы зур булу белән бәйле. Республикада урыны белән урман янгыннарының югары, көнчыгыш районнарында гадәттән тыш югары куркыныч саклана. Республика министрлар кабинеты карары нигезендә урманнарда булу, анда транспортка утырып керү, учаклар ягу тыела. Мин сезнең исегезгә төшерәм. Шәһәрдә COVID-19-га каршы вакцинация дәвам итә. Безнең алда иммунитетны ныгыту проблемасы тора. Вакцина ясатырга ашыгыгыз. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Руслан Харисов сезнең белән сау булашам. Исән, имин булыгыз. Минеральная вода санатория Шифаласу и Жминводы – природный бальзам для реабилитации желудочно-кишечного тракта, эффективное очищение от токсинов и укрепление иммунитета. Будьте здоровы! Кунгурский техникум-интернат приглашает на обучение лица с ограниченными возможностями здоровья без возрастных ограничений. Пермский край, Кунгурский район, поселок Садоягодное.